Кыңгыраулы мәктәп еллары. Күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслар белән дә таныштыра. Әйе, һәр көнне ашкынып барырдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер укытучыларыбыз, барлыгы белән без бәхетлебез. Шул уңайдан без сезне Әсгать Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбе белән таныштырып үтәбез. Беләсезме, дуслар, җирдә зур мәктәп бар. Тормыш диләр аның исемен. Шатлыгы да шунда, кайгысы да шунда, сыналуы шунда кешенең. Еллар үтә аккан сулар кебек гомер генә кайтмый кирегә. Тик балачак чакырып әйдәп тора мәңге серле мәктәп иленә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм мәктәп ТВ тапшыруы. Сезне Олы Шыңар урта мәктәбе укучылары Фирүзә Һәм Алина сәламли. Без сезне үз мәктәбебезгә сәяхәткә чакырабыз. Бүгенге тапшыруда сезгә мәктәп яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, традициялар һәм шөгыльләребез, тырыш укытучыларыбыз һәм укучыларыбыз турында сөйләрбез, матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. Беләсеңме, Фирүзә, бүгенге тапшыруыбыз гадәти генә булмаячак. 2023 ел укытучы һәм остаз елы итеп игълан ителде. Без бүген игътибарны укытучыларыбызга бирәчәкбез. Мин синең белән килешәм, Алина. Безнең мәктәбебез Әсгать Ахунҗанов исемен йөртә. Иң беренче тамашачыларга мәктәбебез исемен йөртүче турында сөйләп китсәк, мәктәп тарихы белән таныштырсак, яхшы булыр минемчә. 2007 ел Шыңар халкы күңеленә иң истәлекле елларның берсе булып кереп калгандыр мөгаен. Чөнки шушы елның 1 сентябрендә өлкәннәрне һәм балаларны сөендереп, кече һәм Олы Шыңар авылларының нәкъ уртасында иң соңгы заман таләпләренә җавап бирерлек булган 2 катлы бик матур мәхәббәт мәктәп бинасы сафка баса. Ул үз эченә балалар бакчасы һәм медпунктын да сыйдырган. Ап-ак заллар, мәрмәр баскычлар, якты кабинетлар балаларны үзенә тартып, укырга дәрт өстәп тора. Бүгенге көндә мәктәптә 80 бала белем ала. Мәктәп Әсгать Ахунҗанов исемен йөртә. Кем соң ул Әсгать Ахунҗанов? Ни өчен Олы Шыңар урта мәктәбе аның исеме белән аталды икән? Исем тикмәгә генә бирелмидер бит. Безнең бүгенге максат шушы мәсьәләгә ачыклык кертү, райондашларыбызны бу шәхеснең тормыш юлы, эшчәнлеге белән таныштыру. Беренчесе Мөхәммәд Салихов. Ул 1902 елда Олы Шыңар авылында туган. Сатыш мәдрәсәсен һәм читтән торып Ачы педучилищесын тәмамлаган. 1930 елда Олы Шыңар башлангыч мәктәбенә укытучы итеп билгеләнә. 1939 елда аны мәктәп директоры, Бөек Ватан сугышы башлангач колхоз председателе итеп куялар. 1942 елда гариза язып, Мөхәммәд абый фронтка китә. Сталинград сугышында катнаша. Авыр яраланып, поезд белән Ошага кайтып җиткәч, госпитальдә вафат була. Аларның икенчесе Әсгать Ахунҗан улы Ахунҗанов. Ул 1894 елда Кече Шыңар авылында туган. Казаклар мәдрәсәсен тәмамлый. Соңрак Казан дәүләт педагогика институтында укый. Төрле елларда Теләче районы, Казаклар һәм Нырсы мәктәпләрендә укытучы һәм мөдир, наданлыкны бетерү оешмасы вәкиле, Теләче волости мәгариф бүлеге инспекторы, Саба районы, Кече Шыңар, Олы Шыңар һәм Саба мәктәпләрендә укытучы һәм директор булып эшли. 1934 елда беренче бөтен татар укытучылар съездына делегат итеп сайлана. Тырыш һәм намуслы хезмәте өчен хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин орденнары белән бүләкләнә. 2007 елда Татарстан Республикасының Саба муниципаль районы советы карары нигезендә Әсгать Ахунҗановның Саба районы халык мәгарифен үстерүгә керткән өлешен исәпкә алып, һәм 47 ел педагогик стажы булган орденлы укытучының исемен мәңгеләштерү максатыннан безнең мәктәбебезгә Әсгать Ахунҗанов исеме бирелә. Бүгенге көндә Олы Шыңар урта мәктәбенең укытучылар коллективы, укучылары бу исемне зур горурлык белән йөртәләр. Эштә, укуда Әсгать Ахунҗанов кебек сынатмаслар дип әйтәсе килә. Кыска гына вакыт эчендә бер гасырлык мәктәп тарихын сөйләп бетереп булмас. Әйе, үткәне бар, бүгенгесе матур, киләчәге өметле мәктәбебезнең. Бүгенге көндә ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Зауык белән эшләнгән якты, җылы сыйныф бүлмәләре үзләренә тартып тора. Әйдәгез, шушы урында сүзне мәктәбебез директоры Мөбарәк Рамил Галимхан улына бирик. Россия президенты указы нигезендә безнең 2023 ел укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде бит инде. Бу карар укытучыларның югары статусын тану, аларның башкарган эшләренең мөһимлеге турында сөйли. Президент биргән күп йөкләмәләр укытучы һөнәренең абруен күтәрә, аларга социаль ярдәм күрсәтүгә, һөнәри үсешкә карашны юнәлтә. Ел әйләнәсендә педагогик хезмәткәрләрнең, укытучыларның
эшчәнлеге буенча эш алып барылачак инде безнең. Бу юнәлештә аерым план төзелде. Төрле чаралар, конкурслар үткәрәбез. Мәктәптә ветеран укытучылар белән очрашулар, укучылар белән төрле педагогик уку йортларына сәяхәтләр, төрле викториналар, кызыклы һәм файдалы кичәләр оештырабыз. Безнең инде Шыңар ягы элек-электән күренекле шәхесләре, белемле муллалары, мөгаллимнәре белән тирә-якта бик дан тотып торган, як булган. Инде тарих битләренә күз салсак, безнең инде Шыңар ягында иң беренче 1926 елда башлангыч мәктәп ачыла, иң беренче. Инде 1934 елда Олы Шыңарда 7 еллык мәктәп ачыла безнең. Аны ТБУМ дип, тулы булмаган урта мәктәп дип атыйлар инде ул вакытта. Моның инде беренче директоры Әгерҗе районыннан килгән Әхмәт Мустафин дигән кеше була. Шыңар 8 еллык мәктәбенә безнең монда Уйот, Шулпыш, Сабай авылларыннан башлангыч мәктәпләреннән инде балалар килеп укыйлар, белем алалар. Инде 1960 елда Олы Шыңар 7 еллык мәктәбе 8 еллык итеп үзгәртелә. Бу вакытта инде директор Түбән Симет авылыннан килгән Габдрахман Кыямов дигән кеше була безнең ул вакытта. 1977-78 уку елында Олы Шыңар 8 еллык мәктәбе урта мәктәбе итеп үзгәртелә. Монда инде 9-10 сыйныфка югары Симеттән ул вакытта, шулай ук Түбән Симеттән, Иске Мишәннән, Яңа Мишәннән дә ул вакытта безнең укучылар килеп белем алалар. Монда барлыгы 521 укучыга 40 укытучы белем бирә безнең ул заманнарда. Инде 1970-80 елларда педагогик коллективның инде төп көчләре булып, менә безнең түбәндәге укытучыларны атап китәсем килә. Инде бу мәрхүмнәргә дуга булып ирсен дип әйтәсе килә. Менә исән укытучыларны искә алып китәм. Бу вакытта инде безнең шулай ук бик көчле педагогик состав эшләп килә. Моның башында безнең Мөхәммәтхан Миннеханов дигән Олы Шыңар кешесе була. Шулай ук Шәмсунур апа Вафина, Әниса Шакирова, Клара апа һәм Әхсан абый Галимовлар укыталар бу вакытта. Хайдар абый Тимергалиев кеше Шыңардан, Факих апа Гайнанова, Мәгъфи апа Хасанова кеше Шыңардан, шулай ук аның тормыш иптәше Габдулбар абый Шафигуллин күп еллар директор булып та Олы Шыңар якларында. Шулай ук Миннулла абый Хуснуллин мәрхүм инде хәзерге вакытта. Сойма һәм Хаҗинур абый Бәшировлар Олы Шыңардан, Фирдәвис Галиева, Хабира Гатауллина, Тәскирә Шәйхетдинова, Мөнир Газизҗанов, Динара Хаҗиева кебек тәҗрибәле укытучылар ул вакытта безнең белем бирәләр балаларга. Бу вакытта Шыңар мәктәбенең шулай ук әйткәнемчә көчле коллективы була. Шушы елларда Олы Шыңар мәктәбендә әле генә укуларын тәмамлап, эшкә яшь белгечләр белән тулылана Шыңар мәктәбе. Менә аларны да искә алып китәсе килә. Гараева Ләлә, Сафиуллина Рәхимә, Шафигуллина Гүзәлия, Кыямова Розалия, Мөхәммәд Галиев Фәрид, Рәхимова Гөлсинә, Ганиева Мөршидә, Галиева Хәвилә, Закиров Фәрид, Миңнуллина Шәмсунур, Нуриева Гөлсинә, Бәшәрова Әнисә, Мустафина Султания, Миннеханов Фәрид, Мөхәммәтова Дания, Зөлфия Хәмризида, Кәримуллиннар, Хуснуллин Илдус, Халилуллин Хөрмәтулла, Гарайханова Әлфия кебек укытучылар белән тулылана мәктәп. Аннары әйтеп китәсе килә, менә шушы елларда безнең 1997-2004 елларда Татарстан Республикасының мәгариф министры булып эшләгән Фарис Фәхрәс улы Харисов та безнең мәктәптә 1979-80 елларда эшләп китә, менә безнең Олы Шыңар мәктәбендә. Шулай ук әйтеп китәсе килә, менә безнең 80 елларда шулай ук мәктәпкә яшь белгечләр белән тулылана, шулай ук безнең тирә як районнардан күчеп килгән иптәшләр дә була. Менә 80 елларда мәктәбебездә Гөлсинә һәм Илдус Мөхәммәд Галиевлар, Фәннур Галимов, Илхам Нургалиев, Гүзәлия Шәйхетдинова, Әниса Касыймова, Зинфира Гәрәева, Гүзәмия Музафарова, Рушания Газизова кебек педагоглар эшли башлыйлар безнең. Һәм 1984-87 елларда директор вазифасын безнең югары Кибахуҗа авылыннан килгән Хөрмәтулла Рахматулла улы
Халиуллин эшли менә бу елларда. Нәрсә дип әйтәсе килә, менә Шаңар мәктәбендә шундый белемле укытучылар эшләп киткәннәр инде безгә хәзергә дә. Менә хәзерге вакытта дагы мәктәп тулы кешенә эш алып бара. Менә быелгы елда дагы план нигезендә эшләдек дип әйтәсе килә. Фән олимпиадаларында, төрле конкурсларда актив катнашып, нәтиҗәләргә ирештек ел дәвамында. Мәктәбебезне 5 укучы тәмамлап чыга. Шулай 9нчы сыйныф укучылары дагы менә безнең иртәгесе көннән белем укуларын туктаталар бит инде. Безнең инде җәй дәвамында мәктәп яны лагерьлары эшчәнлеген алып барачак. Монда инде безнең 20 бала ял итәр дип планлаштырып торабыз инде мәктәп яны лагерендә. Шулай ук трудоустройство балаларны хезмәт белән тәэмин итү оештырыла бит инде барлык мәктәпләрдә дә, безнең мәктәптә дә менә 14 яше тулган барлык укучылар дагы бу эшчәнлектә ел сайын катнашып киләләр инде. Быел дагы менә шулай булыр дип торабыз. Безнең инде монда төп эш бирүне инде менә Ава туган як җәмгыяте алып тора. Шулай ук ХИКта безнең эшли укучыларыбыз, алар инде мәктәптә җыештыру эшләре, тәртипләү эшләре алып барачаклар. Һәм шулай ук район лагере да инде безнең укучыларыбыз ял итер дип планлаштырып торабыз инде. Менә шушындый безнең җәйгә планнар инде. Менә инде нәрсә дип әйтәсе килә, менә уку елы төгәлләнде. Укучыларыбыз инде алда зур сынаулар көтә, егылар. Барлык укучылар дагы менә шушы экзаменнарны матур гына биреп, югары баллар җыеп, үзләре теләгән уку йортларына исән-сау керсеннәр иде дип әйтәсе килә инде. Укытучыларның, әти-әниләрнең йөзләренә кызыллык китермичә, барсы да үзләре теләгән җирләргә урнашсыннар иде дип әйтәсе килә. Россия президенты Владимир Путин 2023 елны укытучы һәм остаз елы дип игълан итте. Укытучы ул һөнәр генә дә түгел бит әле. Ул язмыш. Килешле кыяфәтле, зауыклы киенгән, әдәпле тотышлы, ышанычлы адымнары белән туры карап алга баручы укытучы образы турында күп сөйләп була. Әмма шул образны тормышка тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган укытучы һәм остазның үзе белән әңгәмәләшү тагын да мавыктыргычрак. Сүзебезне үзләренең гомерләрен шушы һөнәргә багышлаган укытучыларыбыз хакында дәвам итәсебез килә. Мәктәбебездә күп еллар тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Айдар Муталлап улы Гарипов 1960 елның 5 маенда Чулпыч авылында туган. Чулпыч башлангыч, авыл Шаңар 8 еллык һәм Саба урта мәктәпләрен тәмамлагач, 1978-1982 елларда Казан дәүләт педагогия институтының тарих һәм филология факультетында укый. 1982 елдан башлап Авыл Шаңар урта мәктәбендә тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы булып эшли. Айдар Муталлап улының тормыш иптәше Нәсимә Бари кызы да мәктәбебездә озак еллар татар теле һәм әдәбиятыннан белем бирә. Күп тапкыр Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Хәзерге вакытта лаеклы ялда. Айдар Гарипов күп санлы шигырь һәм хикәяләр авторы. Авыл тарихында багышланган мәкаләләре Саба таңнары газетасында, Идел, Майдан һәм Казан утлары журналларында басылып чыкты. Ул төзегән класстан тыш чара үрнәкләре һәм дәрес эшкәртмәләре укытучылар һәм студентлар өчен нәшер ителгән методик әсбапларга кертелгән. 2021 елда Айдар Гариповның «Шау тарихта Шаңар ягы» исемле китабы басылып чыкты. Җир ананың изге җире Саба ягы. Синнән ямьле җирләр, ай-хай, бармы тагын? Тарихта да син эзләсең Саба иле. Мәңге яшә гасырларда туган җирем. Безнең яклар борынгыдан урман булган. Урманнарда киек җанвар мыжлап торган. Нигез ташын Шыңар бабай шунда салган. Аның исемен саклап, хәзер авыл калган. Табигатьнең матурлыгы, болыннары, чишмәләре, сый хөрмәтле урыннары
кешеләрне үзенә тарткан, сыендырган. Ыйыт, чулпыч, мишә буйлап нигез корган. Тырыш халык урман кискән, көтү көткән, басуларда алар чәчкән, икмәк үскән. Корган алар елгасында тегермәнен, уйнап, җырлап күтәргәннәр күңелләрен. Төрле һөнәр серләренә төшенгәннәр, тегү белән кәсеп итеп көн күргәннәр. Итек басып дан алганнар тирә якта, шәлләр бәйләп саткан алар бик юн хакка. Кызларының кулларыннан гөлләр тамган, сөлгеләрдә чәчәк булып шул кулларның изе калган. Авыл үскән, матурайган, йортлар арткан, яшь киленнәр чибәр, таза, бәби тапкан. Афет җиргә бирешмичә бер булганнар, авыр чакта бер-берсенә кул сузганнар. Шат күңелле җир кешесе яши монда, эшкә уңган, бай шулай ук җырга, моңга. Кешенең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары, иң беренче шатлык куанышлары аның бала чагы яки үсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы матур истәлекләр арасында шактый урынны мәктәп, балачак дуслары һәм әлбәттә инде укытучылар алып тора. Иң беренче мәктәп бусагасын атлап кергән көннән алып, зур тормышка озатып соңгы кыңгырау чынлаган көнгә кадәр бала белән һәрчак янәшәдә аның укытучысы атлый. Ул аны белем дөньясына алып керә, яхшыны яманнан аерырга, хезмәт һәм иҗат шатлыгын тоярга, аңардан шәхес тәрбияләргә бөтен көчен куя. Нурисламов Әхтәм Садрислам улы 1961 елның 21 февралендә Югары Кибахуҗа авылында дөньяга килә. 1978 елда Югары Кибахуҗа урта мәктәбен тәмамлый. Шул ук елны Казан дәүләт педагогия институтына укырга керә. 1982 елда физика-математика факультетын тәмамлагач, Саба районына эшкә юллама ала. Шул вакыттан бирле Әхтәм Садрислам улы балаларга физика фәненең серләренә төшенергә ярдәм итә. Астрономия фәне аша иксез-чиксез галәмдәге планеталар, йолдызлар белән таныштыра. Соңгы елларда техник югары белем алырга омтылучылар арту сәбәпле физика фәне буенча имтиханнар бирүчеләр саны да үсә. Бу өлкәдәге эш нәтиҗәләре укытучының тырышлыгы, хезмәтенә намус белән каравы турында сөйли. Әхтәм Садрислам улының тормыш иптәше Гөлшат Нәҗиповна да Олы Шыңгар урта мәктәбендә озак еллар балаларга рус теле һәм әдәбиятыннан белем бирә. Белгечләре арасында лидерлар рәтендә бара. Район олимпиада комиссиясендә эшли. Фәннур Әхсәт улы Галимов 1964 елның 16 апрелендә Оет авылында туган. Олы Шыңгар урта мәктәбенең 8 сыйныфын тәмамлаганнан соң 1979-1983 елларда Орша педагогия училищесында укый. Хезмәт юлын Олы Шыңгар урта мәктәбендә 1983 елда җыр һәм рәсем укытучысы булып башлый. 1984-1986 елларда Совет армиясе сафларында хезмәт итә. 1990 елда читтән торып Казан дәүләт педагогия институтын физик тәрбия факультетын тәмамлый. 1988-2001 елларда физкультура һәм музыка, 2001 елдан тормыш иминлеге нигезләре һәм музыка фәннәрен укыта. Фәннур Галимов үзешчән композитор, 60-тан артык җыр һәм 3 китап авторы. Татар мәктәпләре һәм гимназияләре өчен музыка дәресләре программасын төзүче. Ә хәзер сүзне Фәннур Галимовның үзенә бирәбез. Шуннан да безнең укытучылар династиясы Ираклардан килә. Минем әнием ягыннан әби белән бабам Мамадыш районында яшәгәннәр һәм шул Мамадыш районы мәктәпләрендә укытучылык иткәннәр. Әле аягына түгел, наданлыкны бетерү кампаниясе башлангач, әби белән бабайны җибәрәләр Үзбәкстанга. Алар ике районда, Үзбәкстан авылларында дип әйтик инде, шушы наданлыкны бетерү кампаниясе буенча 2 ел укытучылык итеп кайталар. Ondan соң инде калган гомерләрендә Мамадыш районының төрле авылларында укытучы булып эшлиләр. Бабай шул исәптән мәктәп мөдире һәм директор вазифаларында башкара. Ondan соң инде
Әби белән бабам 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Менә аларның улы кызлары. Минем әни була инде. Клара Самат кызы. Шушы Саба районы Шыңар авылына килен булып төшә, минем әтигә инде. Һәм икесе бергә әти белән әни, икесе дә укытучылар. Шушы Шыңар мәктәбендә гомер буе рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләделәр. Инде хәзер икесе дә мәрхүм, урыннары җәннәттә булсын. Мин аларның улы буларак инде шушы Шыңар мәктәбенең 8нче сыйныфын тәмамлагач, кердем Арча педагогия училищесына укырга, анда 4 ел укыдым. Ondan soң армия хезмәтенә булып кайттым инде 2 ел. Ondan соң читтән торып Казан дәүләт педагогия институтының физик тәрбия факультетын тәмамлап, гомер буе үзебезнең Шыңар мәктәбендә эшлим. Башта инде физкультура һәм музыка фәннәрен укыттым. Бүгенге көндә музыка һәм тормыш иминлеге нигезләре фәнен алып барам. Укытучы һөнәрен сайлаучы күңел юмартлыгыда, эшкә байлыкка ия булырга, үз эшен бирелеп башкаручы булырга тиеш. Укытучылар династиясе вәкиле, мәктәбебезнең рус теле һәм әдәбияты укытучысы Әнисә Нурулла кызы нәкъ шундый сыйфатларга ия. Әнисә Нурулла кызы Касымова 1967 елның 3 октябрендә Олы Шыңар авылында туган. Урта мәктәпнең 8нче сыйныфыннан соң Арча педагогия көллиятендә укый. 1986 елда Олы Шыңар урта мәктәбендә өлкән пионер вожатый булып эшли. 1997-2010 елларда тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, 2010-2015 елларда укыту эшләре буенча директор урынбасары булып эшли. 2015 елдан рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Әнисә Касымова шигырьләр һәм җыр текстлары авторы. Ел укытучысы 2000 район конкурсы җиңүчесе. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдәге уңышлары өчен, мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнгән. Әнисә Нурулловнага укытучы һөнәренә карата мәхәббәт әнисеннән күчкәндер мөгаен. Чөнки аның әнисе Фирдәүс Сәләх кызы да 38 ел гомерен Олы Шыңар урта мәктәбе белән бәйли. Узак еллар буе рәсеме район халык мәгариф бүлегенең мактау тактасыннан төшми. Мөгаллим, остаз, укытучы. Төрле чорларда төрлечә аталса да, аның максаты бер: киләчәкне гыйлемле кешеләр белән баету. Сез дөньядагы барлык уңай сыйфатларны үзегезгә туплагансыз. Сездәге сабырлык аналар сабырлыгына тиң. Шушы катлаулы чорда да көндәлек мәшәкатьләрне читкә куеп, башкалар өчен яшисез. Алай да иң элек белем чишмәсенә сукмак салучы, хәзерге вакытта лаеклы ялда булучы остазларыбыз Нурсинә һәм Ханиф Фаҗиевлар, Гөлширә Сагыйтова, Гөлсинә һәм Илдус Мөхәммәтгалиевлар, Гүзәлия Шәйхетдинова, Зинфира Гәрәева, Гөлҗәмия Музаффарова, Рушания Газизова, Хамил Габдеррафиков, Гөлшат Нурисламова, Ясима Гарипова турында әйтми мөмкин түгел. Хәер, күп сөйләп торырга кирәкме икән? Аларның бөтен гомере авылдашларның күз алдында узганга баса. 1987-2001 елларда директор булып Илдус Мөхәммәтгалиев эшли. Бер үк вакытта физкультура дәресләрдә укыта, татарча көрәш түгәрәге алып бара. Илдус Фәхретдинов шәкертләре арасында Татарстан һәм Россия чемпионнары бар. 1990 елларда аларга алмашка Васима Шәрифуллина, Гөлнара Мөхәммәтгалиева, Алия һәм Фәнзир Мөхәддиновлар, Резидә Мөхәммәтова, Гөлнар һәм Рамил Бәрәковлар, Сиринә Мөхәммәтова, Рания Галәвиева, Валисә һәм Айдар Әхмәтовлар, Миләүшә Бикбаева, Ләйсән Сафина, Зәмирә Хосаиновлар килә. Укытучы эше үлемсез. Ул чәчкән орлыклар шытып яңа үрентеләр бирә. Ул үрентеләр үсеп буйга җитеп урлык чәчәләр һәм тормыш шулай дәвам итә. Алар укыткан укучылар илебезнең төрле почмакларында халыкка хезмәт итәләр. Яраткан укытучыларын онытмыйлар. Гаилә җәмгыятьнең иң кечкенә һәм шул ук вакытта иң кирәкле бер күзәнәге. Аның төп бурычы яшьли туган сөюне саклап, белемле, хезмәтле һәм туган илне сөюче ул кызлар тәрбияләү. Олы Шыңар урта мәктәбендә шушы гади генә кагыйдәләрне тормыш девизы итеп, хезмәт юлын бергә узучы матур гаиләләрнең булуы да күркәм күренеш. Хәзерге вакытта лаеклы ялда булган Нурсинә һәм Ханиф Хаҗиевлар, Гөлсинә һәм Илдус Мөхәммәтгалиевлар, Нәсимә һәм Айдар Гариповлар, Гөлшат һәм Әхтәм Нурисламовлар. Бүгенге көндә мәктәптә белем бирүче парлар Фәнзир һәм Алия Мөхәддиновлар, Рамил һәм Гөлнар Мөбәрәковлар, Айдар һәм Алисә Әхмәтовлар.
Уку белем алу авыр хезмәт. Зур сабырлык, тырышлык, ихтыяр көче сорый. Шушы хезмәттән калган вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Судамоделирование түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз Мөхетдинов Азат һәм Мөбарәк Самат судамодельле спорт ярышларында актив катнашалар. 14 май көнне үткән республика беренчелегендә дә зур уңышларга ирешеп кайттылар. Җитәкчеләре Мөхетдинов Фәнзир Якуб улы. Укучыларның тырышлыклары бушка китми. Алар күп төрле конкурслар, ярышлар, акцияләрдә призлы урыннар яулыйлар. Бу елында 3-нче сыйныф укучысы Хусаинова Ләйсән Талант конкурсының муниципаль этабында катнашып, вокал-сол номинациясендә 1-нче урынга, Шәһетдинов Ислам Нәфис номинациясендә 3-нче урынга, 8-нче һәм 9-нчы сыйныф укучылары рус халык буен башкарып, хореография номинациясендә 2-нче урынга лаек булдылар. Шулай ук Зурлар төркеме Золотой Колбойчок конкурсында 1-нче урынга лаек булды. 11-нче сыйныф укучысы Николаева Милана Талант конкурсының муниципаль этабында катнашып, художественное чтение номинациясендә 3-нче урынны алды. Мәктәптә бүгенге көндә 80 укучы белем ала. Укучылар фән олимпиадаларында даими катнашып киләләр. Агымдагы уку елында олимпиадалар җиңүчеләре белән танышып китәбез. 4-нче сыйныф укучысы Нурияхмәтова Зилә инглиз теленнән 2-нче урын. Җитәкчесе Мөхәммәтгалиева Гөлнара Ибраһим кызы. 4-нче сыйныф укучысы Нигъмәтуллин Әмир рус теленнән 3-нче урын. Җитәкчесе Бикбаева Миләүшә Нуретдин кызы. 6-нчы сыйныф укучысы Мөхәммәтова Зәлинә татар теленнән 1-нче урын. Җитәкчесе Мөхәммәтова Сиридә Миңнулла кызы. Шулай ук Мөхәммәтова Зәлинә математикадан 3-нче урын. Җитәкчесе Якупова Гөлинә Рифкать кызы. Мөхәддинов Азат технологиядан 2-нче урын. Җитәкчесе Мөхәддинов Фәнзир Якуб улы. 7-нче сыйныф укучысы Шарифуллин Рәнис информатикадан 2-нче урын. Җитәкчесе Әхмәтов Айдар Рәшит улы. 8-нче сыйныф укучысы Бикбаева Фирүзә җәмгыять белеменнән 3-нче урын. Җитәкчесе Гарипов Айдар Муталлап улы. Захидуллина Алина технологиядан 2-нче урын. Җитәкчесе Мөхәддинова Алия Рафаэль кызы. Галимова Гөльяс химиядан 3-нче урын. Җитәкчесе Якупова Гөлинә Рифкать кызы. 9-нчы сыйныф укучысы Шагиева Сабина биологиядан 2-нче урын. Җитәкчесе Мөхәддинова Алия Рафаэль кызы. 11-нче сыйныф укучысы Хуҗахмәтов Илданур технологиядан 1-нче урын. Җитәкчесе Мөхәддинов Фәнзир Якуб улы. Укучыларыбыз белән бер рәттән укытучыларыбыз да төрле конкурсларда актив катнашалар. Укытучыларыбызның уңышларын күреп сөенмәй мөмкин түгел. Сынлы сәнгать укытучысы Хусаинова Замира Миңнегаян кызы ел укытучысы 2022 конкурсында җиңүче. Якупова Гөлинә Рифкать кызы призер исеменә лаек булды. Май аенда гына үткән яшь белгечләр фестивалендә катнашып, Гөлмәдинова Әдилә Илдус кызы 3-нче урынга һәм Садыков Фаяз Фәнәвил улы шулай ук 3-нче урынга лаек булдылар. Хәзер сүзне коллективта бу елларда гына эшли башлаган яшь укытучыларның үзләренә бирәбез. Мин үзем Казан көллиятен тәмамлап шушы мәктәпкә әйләнеп кайттым. Башлангыч сыйныфларны укытам. Хәзер кайтканыма инде 3 ел. Бу мәктәптә эшләүе җиңел, чөнки үзем укыткан укытучылар кирәк чакта ярдәм итә, үзләренең киңәшләрен бирәләр. Авыр дип әйтеп булмый, алар янда булган җиңел. Мөмкинлекләр авыл мәктәпләрендә укытыр өчен хәзерге вакытта инде елдан ел арта. Хәзерге вакытта менә мин үзем укып кайттым Казан Федераль университетының именно химия буенча Бутлеров исемендәге химия институтында һәм химия укытучысына белем алдым. Өстәмә рәвешле яңадан математика укытучысын алдым. Һәм менә бу мөмкинлекләргә килгәндә хәзерге вакытта химия өчен һәм башка фәннәр өчен бар точка роста дигән аерым бүлек, шул бүлек буенча точка роста буенча инде хәзер химия фәнен ныклап өйрәтер өчен, экспериментлар уздырыр өчен бөтен якларда инде җай килә хәзер. Без инде өчебездә менә шушы Әсгать Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбен тәмамладык. Өчебездә бер сыйныфта белем алдык. Безнең инде сыйныф җитәкчебез Мөхәммәтова Сиринә Миңнулловна иде өчебезнекедә. Инде укытучы һөнәренә кичкенәдән үк, элек-электән үк бик сокландым. Укыган вакытта да укытучыларга бик кызгайдым. Шуңа күрә дә инде укытучы һөнәрен үзләштерү минем өчен мәктәп елларында ук бик зур үземнең бер максатым иде инде. Шунлыктан да 9-нчы сыйныфны тәмамлагач, мин Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогия көллиятенә музыка факультетына белем алырга кердем. Анда 16-нчы елда, 20-нчы елда аны тәмамлап, инде армия сафларына барып кайтканнан соң үзебезнең төп туган авылыбызның мәктәбенә
укытучы буларак эшләргә кайттым. Инде үзебезнең мәктәптә 2 ел дәврендә укытам. Үземә эшем бик ошый, коллектив бик яхшы, җитәкчеләребез бик яхшы, аның өчен дә аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде үзебезнең укыткан укытучыларыбыз белән дустана мөнәсәбәттә хәзер дә матур итеп бергә эшләп киләбез. Инде бик зур рәхмәтемне укытучыларыбызга әйтәсе килә, чөнки аларның төпле нык белемнәре белән генә без шушындый уңышларга ирешәбез. Одаштырмас маягыбыз мәктәп. Юлда юлдаш туган телебез. Туган телне, җирне сөйсәк кенә, якты булыр безнең көнебез. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үзләренең вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тамамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен әзерләгән чыгышыбыз инде ахырына да якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәбезгә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз.